Яңа жер дәрісебезне башлыйбыз. Бүгінгі дәрістә біз патриотик темаға бағышланған жер үйренәбез. Балалар, сіз дәрісні башларға әзірме? Әзір! Біздің бүгінгі дәрісібізде Россияның атқазанған артисты профессор Лидия Әхмәтова қатнаша. Бүгін балалар, біз сіздің білән яңа жырны үйренәбіз. Үш батыр, Сара Садыкова музыкасы, Самат Шакир сөзләре. Хәзер біз сіздің білән бірінші куплетні үйренәбіз. Сара Садыкованың әсәрләре бүгінде искиткеч матур итеп тыңлыйлар, жырлыйлар. Менә бүгінгі үйренген жыр Сара Садыкованың «Үш батыр». Әлбәттә, менә бу жыр һәрбер балада, һәрбер кешедә патриотик рух тәрбияли. Һәм әлбәттә шушы жырлар менә Сара Садыкованың бик күп алар. Менә шушы жырның бүгенге көндә дә әйтәсем килә актуаль. Сара Садыкова халкыбызның моңлы сандугашы, беренче профессионал хатын-кыз композиторы, Тастырның халык артисты, 400-дән артык җырга ки язган шәхес. Ул мәдәниятебез күгендә иҗаты белән мәңге сүнмәс йолдыз булып яна. Хәзер Сара Садыкова кие Самат Шакир сүзләренә язылган «Үч батыр» җырының беренче куплетын җырлыйбыз. Ихтибар, балалар, хәзер без сезнең белән кушымтаны җырлыйбыз. Никадәр ерак испан кырлары. Без бүген өйрәнгән «Үч батыр» шигыренең авторы Самат Шакир иҗатына аерым тукталасы килә. Ул балалар өчен тәрбия һәм патриотик теманы яктырткан иҗаты белән дә билгеле шагыйрь. 20-нче гасыр татар әдәбиятының үсеш үзгәрешенә үзеннән шактый өлеш керткән әдипләр арасында Самат Шакир да бар. Ул үзе 1924 елда туа, ягъни быел аның тууына 100 ел. Самат Шакир орча педагогия училищесын тамамлый, мәктәптә, төрле редакцияләрдә хезмәт итә. 1943-45 елларда Сталинград фронтында хезмәт итә. Сугыштан соңгы елларда ул әдип булып таныла, һәм аның 30-га якын җыентыгы дөнья күрә. Аны киң җәмәгатьчелек нигездә шагыйрь һәм прозаик дип белә. Укучыга тәкъдим ителгән «Үч батыр» шигыренең үзенә генә хас язылу тарихы бар. Самат Шакир үзе дә шушы сугыш утында булган кеше буларак татар каһарманнары тормышын өйрәнә. Ул архивларда була, төрле партизан отрядларында катнашучылар белән очрашып сөйләшә, төрле документаль материалларны эзли. Һәм шулар нигезендә байтак каһарманнарыбызның исемен татар халкына киң җәмәгатьчелеккә кайтара. Сталинград фронтында катнашып, бер кабергә күмелгән 3 сугышчы турында материал туплый башлый. Аның нигезе исә ул Испаниядән килеп, Совет дәүләтен яклап сугышкан Рубен Ибарури, икенче солдат рус егете Владимир Каменцев, өченчесе татар егете Хафиз Фаттахтинов була. Самат Шакирның «Үч батыр» шигыре ул чынлап та туган илен яклау, саклау турында. Менә без бүген әлеге мәсьәләгә аеруча игътибар итәбез. Чөнки туган илеңне, туган җиреңне ярату, туган халкыңны ярату ул кешенең табигатендә булырга тиешле хис. Хәзер Самат Шакир сүзләре Сара Садыкова киенә язылган «Үч батыр» җырының кушымтасын җырлыйбыз. Никадәр ерак испан кырлары, шул гүзәлдән килгән ирҗәгә, исәнлек белән биләде испан, сугышлар арыса белән.
балалар, хәзер менә шушы җитди җырлы җырлар өчен безнең тавыш сулышларыбыз яхшы эшләсен өчен алгара утырабыз. Менә шулай иттереп, һәм әйтегез әле, нинди җыр бу? Камилә? Патриотик җыр. Әлбәттә, патриотик җыр. Ул җырны ничек җырларга кирәк? Җитди җырларга кирәк, шулай бит? Хәзер икенче куплетның беренче җөмләсен әйтегез. Үзеннән туган каласын яклап. Үзенең туган каласын яклап. Шулаймы? Башлыйбызмы? Балалар, әйдәгез, икенче куплетны җырлыйбыз. Үзеннән туган каласын яклап, рус егете дошманы кырган. Исеме Владимир, акчучы егет, дошманы каршы үткәнче булган. Гимназиябездә төрле темаларга багышланган җырлар җырлана, җырлар өйрәнәбез укучылар белән. Әлеге Самат Шакирның әлеге патриотик җыры укучыларыбызда туган илебезгә, туган телебезгә, халкыбызга, гореф-гадәтләребезгә, тарихыбызга зур хөрмәт һәм мәхәббәт тәрбияли дип уйлыйбыз. Без сезнең белән икенче куплетның кушымтаны өйрәнәбез. Беренче җөмләсен әйтеп карабыз. Фәтхетдинов татар егете. Әйдәгез, Сара Садыкова кие Самат Шакир сүзләренә язылган 3 батыр җырын бергәләп җырлыйк.